Фермерлык гаилә эше. Моның нәтиҗәлеген Бөгелмә районыннан Нуждинар гаиләсе тагын бер кат исбатлады. Игенчелек һәм сөт терлекчелеге белән шөгыльләнеп, фермерлар агростартап дәүләт ярдәменең республика программасыннан файдаланды. Тагын бер юнәлеш мөгезле эре терлекләрнең ит токымнарын үрчетү эшен башлап җибәрделәр. Денис Нуждинның әтисе маллар симертү белән 2 ел элек шөгыльләнергә булган. Грант алуга гариза язган, аны откан, акчасына токымлы терекләр сатып алган. Получили 3 миллиона по этой программе «Агростартап». Агростартап программасы буенча 3 миллион сум акчага 55 баш токымлы таналар сатып алды. Аларның 30-ы бозаулады инде. Тиздән терекләр саны арта. Таналар көтүенә дә 300 башка җиткәргә исәплиләр. Мясо сейчас очень востребовано. Хәзер мөгезе эре терлек итенә ихтыяҗ зур. Токымлы маллар ите тәмле. Аны кафе рестораннарда бик теләп алалар. Базарга беренче продукцияне ел ярымнан соң чыгарга исәплиләр. Беренчедән терлекләрне симертергә, икенчедән грантның барлык шартларында үтәргә кирәк. Сату белән проблемалар юк. Сатып алучылар кызыксына инде. Денис үзе әтисеннән аермалы буларак үсемлекчелек белән дә уңышлы шөгыльләнә. Бөртек мал азык үстерә. Аның хатынының 100 баш савым сыеры бар. Анда да азык кирәк. Авыл хуҗалыгы җыештыру кооперативында безнең барысы да үзара бәйләнгән. Мин азык үстерәм, сатам. Мин аларга булышам, алар миңа. Хәзер республикада фермер эшен үстерү өчен барлык мөмкинлекләр дә бар дип саныйлар Нуждиннар гаиләсендә. Иренмәскә һәм дәүләт ярдәме программаларыннан файдалана берәргә кирәк. Фәрис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ринат Сахиб Гәрәев, Татарстан яңалыклары, Бөгелмә районы.